Алдағы жылы эштәлекле котлау сәламен без Николаевка районы Татар Сайман авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бәшарова Сания Фәтхиевна каршылый. Омтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны без балалары Гөлсинә һәм Наил һәм Зәйтүнә, Рөстәм һәм Әлфинур, Гөлнара һәм Исмәт, оныклары Илмир, Альбина, Ринат һәм Надя, Радик һәм Даша, Эльнара һәм Илдар, Эльнара һәм Руслан, Эльвира, оныкчалары Динар, Айлана, Роберт һәм Аделия котлап, җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. Газиз кешебез инде 75 ел буена сузылган матур гомерен туган авылы Татар Сайманда үткәрә. Бар гомере аның урман хуҗалыгында эшләү белән бәйле. Урманда агачлар утыртып, саф һава белән сулау мөмкинлеге бирүче ул. Шен ана исемен күтәреп чыга алган 2 кыз һәм 2 ул әнисе. Әткәй белән безне шын кешеләр итеп тәрбияләп үстереп, барыбызны да укытып, олы тормыш юлына басарга ярдәм иттеләр. Бүгенге көндә бар балалары да шәһәрдә. Өлкән улы һәм кызлары Тольяттида, икенче улы гаиләсе белән Димитровград шәһәрендә гомер сөрәбез. Кунакчыл әниебез безне нык сагынып каршы алып, сый тулы табыны җылы күңеле белән озатып тора. Бар канаты әткәебезне инде күптән югалтса да, күрше-күлән, дус-туган белән матур аралашу сәбәпле ул бер генә дә ялгызлык хисе татымый. Без дә мөмкинлек чыккан сайын кайтырга тырышабыз. 21 гасыр таләпләре әнкәй синнән ераграк яшәтсә дә, көн сайын күрешергә мөмкинлек бүләк итә. Әлбәттә, анысы видео элемтә аша гына. Әмма барыбер көненә бер тапкыр синең ягымлы тавышыңны ишетмәсәк, назлы карашыңны күрмәсәк, синең исәнлегеңне белмәсәк, безнең көннәр тыныч узмый. Без балаларың өчен син, газизем, бик якын кешебез булдың. Әйтәләр бит, әнигә балалар аеруча якын була дип. Юк, балаларга әнкәйләр меңләтә якынрактыр. Син яшәгәндә без яшибез, син сулаганда без сулыйбыз. Матур күңелле әниебез, әбекәебез, кояштай һәм айдай балкып безгә нур сибүчебез. Йөрәктән чыккан иң җылы теләкләребезне кабул итеп алсаң иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, безгә яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Әниебез безнең чын хатын-кыз. Ул бар якка да уңган. Аш-су дисеңме, өйдә җылылык, матурлык булдыру дисеңме, барысы да хәленнән килә. Без бөтен яктан да анардан үрнәк алып яшибез. Ул гомердә дә әрнүле, әшәке сүзләр әйтми. Килен кияүләре белән дә бик тату яшәп килә. Раббым үзе аңа бу матур тормышы өчен 2 дөнья бәхет сәгадәте насыйплар кылсын. Мин җәйләргә тиңлим син, әнкәй. Шундый җылы синең кочагың. Яшә әле син, әнием, алда, сүндермичә гаилә учагын. Ак яулыклы, ак күлмәкле әниебез, күңелең синең изге теләктә. Рәнҗетмәдең бер кемне дә, әнкәй. Син һәр вакыт безнең йөрәктә. Даладай күңелең, кояштай йөрәгең, күпме наз, җылылык бөркелә. Барысын кичереп, көч биреп яшәүче, изге җан әни, син бер генә. Без бәхетле, әнкәй, син булганга, балам диеп өзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп, баш иябез сиңа, бүген туган көнең булганда. Кадерле Сания Фәтхиевна, якыннарыгызның матур теләкләре чынга ашсын. Аларның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Рәхмәтләрем чиксез сиңа минем, әнием, син минем терәгем. Исәнлегең булсын, бәгърем минем, саулык миннән сиңа бүләгем. Рәхмәт сиңа, әнием, рәхмәт диям, мине саклап яклап үстердең. Кырау төшермәдең, сындыртмадың, көчле булды дип көн күрдең.
Rəhmətlərim şiksiz Sina minim Ənim seni minim Tirəgim İsənligin bolsun Bəğrim minim Sağlıq mindən sina büləgim Yılmayılı qaraşı bilen Büləkledin irdə kişiləri İman nuru qüdret Zor kişi birdin Şını açsın deyip diləgin Rəhmətlərim şiksiz Sina minim Ənim seni minim Tirəgim İsənligin bolsun Bəğrim minim Sağlıq mindən sina büləgim Kengəşlərin Göngəlləmə Жылы урыны табып урын аша Qılğan dağaların Aqın nur bulub Yüreğimə kilib tutaşa Rəhmətlərim şiksiz Sina minim Ənim seni minim Tirəgim İsənligin bolsun Bəğrim minim Sağlıq mindən sina büləgim İsənligin bolsun Bəğrim minim Sağlıq mindən sina